إن الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Галәмнәребезнең хуҗасына, олуг булган Субхана Тәгаләбезгә чиксез рәхмәтләребез, мактауларыбыз, аңа гына баш июләребез һәм дә гыйбадәтләребез булса иде. Биргән нигъмәтләре һәр тапкырлыгы өчен. Нурыбыз, пәйгамбәребез Мөхәммәд галәйһиссәләтү вәссәламебезгә, аның әһле бәйтенә чиксез салават шәрифәләребез, Дога-сәламнәребезне Раббыбыз күндерә күрсә иде. Инде шушы олы җомга сәгатьләрендә ерак араларны якын итеп, юк вакытларны бар итеп, Алла Сүбхәнә Тәгаләнең рәхмәтенә күрим әле диеп, бөтен ниятне, мөмкинлекне булдырып, бирегә җыелып, бердәм булып торучы мөэмин-мөселман кардәшләрем, һәммәбезгә дә Раббыбыз Сүбхәнә Тәгаләбезнең олуг сәламнәре булса иде. Әссәләмү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Мөэмин мөселман кардәшләребез! Сөекле Рәсүлебез Мөхәммәд галәйһиссәләтү вәссәламбез әйтә ничек ди? Куллю ибн Адама хаттаун вә хайра хаттаун әт-тәвәбун ди. Һәрбер адәм баласы кимчелекләнә. Һәрбер адәм баласы ялгышлыкта, әмма иң хәерлегегез кайсысы ди? Хаталарын аңлап, хаталарын танып, шушы хаталарыннан арынырга тырышып яшәүчеләрегез хәерлеләрегез дип әйтмиме? Ә уйлап карыйк әле сезнең белән, менә безнең буын, хәзерге тырышып йөргәннәребез, гамәл куйганнарыбыз кайсы вакытта Хатага төшә барабыз түгелме соң? Ничек иттереп? Менә олы буын кайдадыр дөрес түгел ди. Олы буын кайдадыр ялгыша диеп. Олы буын алай уйламый, менә болайрак, алар дөрес түгел, башкасы диеп, ниндидер сәбәпләр тапкан булып, олы буыныбызга бүген дөрес игътибар, дөрес мәхәббәт, дөрес хөрмәт күрсәтәбез микән? Без шуны уйланыр һәм дә фикерләр вакыт түгелме соң? Һәм күбрәк үзебезнең мәхәббәтебезне, күбрәк үзебезнең хөрмәтебезне өлкәннәребезгә куерга тиешбез түгелме соң? Чөнки уйланып карасак, алар илебез өчен, Ватаныбыз өчен күпме хезмәт куйганнар түгелме? Ә бигрәк тә бүгенге мөселман кардәшләребез динебезне безгә аңлатучылар, безнең көнебезгә җиткереп, менә бүген без, әлхәмдүлилләһ, өлкән буыннарыбыз хезмәт, тырышлык куйган аркасында без исламның ләззәтен, исламның нигъмәтен танырга мөмкинлек тә күргәнбез түгелме соң? Ә уйлап карыйк әле, фикерлик сезнең белән. Сөекле Рәсүлебез Мөхәммәд галәйһиссәләтү вәссәлам безне Алла Субхана Тәгалә әйтмәгәнне ничек диеп, Ләкад кана ләкум фи Рәсүлилләһи усвәтун хәсәнә диеп. Сезгә Рәсүле Әкрәм салләллаһу галәйһи вәссәләтү вәссәлам иң зур үрнәк булды диеп. Ә үрнәклеге нәрсәдә? Өлкән буынга кадере, хөрмәте, аның карашы безнең өчен үрнәк түгелме? Уйланып карыйк. Менә бүген без гел тырышырга, эшләргә, һәрбер туган таң белән үзебезне алга алып барырга һәм дә яңарырга тиеш түгелме соң? Хезмәтебезне куярга тиеш түгелме? Чөнки бит Аллаһ Субхана Тәгаләбез ничек диеп әйтә? Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим, бисмиллаһир рахманир рахим. Вәд-духа вәл-ләйли иза сәҗә ди. Ике олуг нигъмәт ди. Олуг ике олуг нигъмәт, якты таң һәм каплап алынган караңгылык ди. Ә без уйларга гына тиешме, менә таң булды да, көн башланды, менә кич булды да, бетте, көн тәмамланды гына дип. Юк, җәмәгать. Шушы ике олы нигъмәтне Аллаһ Сүбхәнә Тәгаләбез бирә бит ни өчен? Яңа көнне каршы алырга мөмкинлек туды, тудырды икән Аллаһ Сүбхәнә Тәгаләбез, мөмкинлек бирде икән безгә. Әйтә, әй бәндәм, сиңа бүген көн насыйп. Тырыш, эшлә, хезмәтеңне куй. Өлкәннәргә хәерле, тиешле игътибарыңны бир, ата-анаңны онытма. Ата-анаңа мәрхәмәтең көчле, хәерле, өлфәт-мәхәббәттә бул, диеп. Һәм балаларыңа. Балаларыңа да үрнәк калдырырлык итеп яшә, тырыш, хезмәтеңне куй дигән сүзе түгелме? Ә кич җитте икән, уйланырга мөмкинлек бирә түгелме Раббыбыз? Әй, бәндәм, сиңа бүген көн насыйп булды. Шушы көнеңне үткәрдең. Нинди гамәлләрең хәерле булды, иртәгә тагын шуларны арттыр, куәтләндер, көчәйт. Ә нинди ялгышлыкларың булды, тәүбә ит. Ялвар, сора, үтен, Алла Сүбхәнә Тәгаләнең рәхмәтенә омтыл һәм тәүбәгә кил, әй бәндә дигән сүзе түгелме Раббыбыз Сүбхәнә Тәгаләнең? Ә әгәр дә без, җәмәгать, хакыйкатьне танып, өлкәннәребезгә тиешле игътибарны куябыз икән, нинди нәтиҗәсе, бер мисалдан чагыштыру китерик. Көннәрдән бер көнне Муса галәйһиссәлам пәйгамбәребез, пәйгамбәрләребезнең берсе Алла Сүбхәнә Тәгаләгә үзгә мөрәҗәгать итә икән. Йә Алла Сүбхәнә Тәгалә, менә мине булачак мәңгелегемне җәннәтләрнең түрләре итеп кылдың. Ә җәннәтнең түрендә кем күршем булыр икән? Күрсәтсәң иде-че, диеп сорагач, Алла Сүбхәнә Тәгалә әйтә икән, Фәлән урынга бар, күршеңне күрерсең, диеп. Барса, Муса галәйһиссәлам бер гади итчене күргән. Килгән дә әйтә икән, Әй, кардәшем, мин бер мосафир, юлчы идем, мине әз генә сыйлап, кунак итеп җибәрсәң ие, дигәч, Теге кеше эшен калдырган да, Әйдә, кардәшем, рәхәтләнеп миңа кайтыйк, мин сине сыйлармын, кунак итермен, диеп, өенә алып кайткан. Әмма ләкин, гадәттәгечә, кайтып кергәч тә, сыйларга тотынмаган. Рөхсәт сорый икән, Кардәшем, мосафир дустым, әз генә торып торсаң иде, мин аръякта бер эшемне төгәлим дә, чыгам, сине кунак итәрмен, дип, рөхсәт алып, күпмегәдер югалып торган. Шуннан соң чыккач, әйтә, ди, Аллама шөкер, эшем төгәлләнде. Хәзер мин буш, хәзер мин сине кунак итәчәкмен, син минем иң кадерле кунагым булырсың, дигәч, мосафир кунак сорау бирде, ди. Ә синең шундый зур йомышың булдымы дисәм, мосафир кешене калдырып торып, каядыр югалып торырлык, дигәч, теге кеше әйтә икән, Әйе шул, аръякта минем әнием яши. Аңа минем ярдәмем тиешле, мин аңа булыштым. Аңа ярдәмне кылдым. Менә аңа ярдәм иткәннән соң синең яныңа чыктым, хәзер сине кунак итәрмен, ди икән. Ә шул вакытта янәдән мосафир кунак сорау бирә, ди, Ә синең әниең синең гамәлеңә, синең тырышлыгыңа каршы берәр нәрсә әйтмәдеме, дигәч, теге кеше әйтә икән, Әйтте шул, ди. Күтәрә алганча, өскәрәк кулларын күтәрде. Елый-елый, ялвара-ялвара Алла Сүбхәнә Тәгаләдән сорады, ди, Эй, Раббым, шушы баламның тырышлыгы, ярдәме аркасында аның бу тормышын бик бәхетле итсәң иде, ә бигрәк тә ахирәт сәгатеннән соң, җәннәтләрнең түрләрендә, биек дәрәҗәләрдә Муса галәйһиссәлам белән күрше итеп кылсаң ич, дип дога кылды, ди. Күрше итеп дога кылсаң ие дип дога кылды, ди. Җәмәгать, уйлап карыйк, фикерлик. Менә өлкән буыннарыбызга без дөрес кадеребезне, дөрес хөрмәтебезне күрсәтсәк, кайдадыр рәхмәтләребезне әйтә белсәк, кайдадыр аларга ярдәмче булсак, кайдадыр без Киләчәк буыныбызга да дөрес хезмәтебезне куйсак, без Раббыбыз Сүбхәнә Тәгаләбезнең рәхмәтенә, Раббыбызның бәрәкәтенә ия булырга бер мөмкинлек табабыз түгелме соң? Аллам сакласын, шайтан коткысына кереп китмик, шайтан вәсвәсәсенә иярмик, шайтан дип пышылдый, кирәкле гамәлләрдән ерагайт, кирәкле гамәлләрне үтәмә! Кирәкле гамәлләрдән туктап тор. Әй бәндә! Адашка кереш, саташка кереш, кирәкмәгән гамәлләр белән вакытыңны үткәр, булган вакытны заяга үткәр дип шайтан безгә пышылдый түгелме соң? Ә безнең сайлау иркебез бар. Шайтан коткысына иярергәме, әллә инде Раббыбыз ның рәхмәтенә, Раббыбызның ярдәменә күнергәме? Ә безгә бит Аллаһ Сүбхәнә Тәгалә аң биргән, белем биргән, әлхәмдүлилләһ, фикер биргән, мөмкинлек биргән. Шуңа күрә тырышыйк. Шуңа күрә гамәлләребезне дөрес куйыйк, җәмәгать. Инде балаларыбызга да дөрес үрнәк күрсәтик. Чөнки бит балаларыбыз да кайдандыр түгел, ә бездән үрнәк ала. Ата, ана ничек гамәлен куя, ата, ана ничек тырыша, нинди гамәл кыла, бала да шуны үти түгелме соң? Бит алмагачның алмасы ерак төшми. Алмагачның алмасы ерак төшми, без нинди гамәл куябыз икән, балаларыбыз да шуны үтиячәк түгелме? Ә безнең дә бит җитәчәк, иншалла рахман. Раббыбызның насыйбы белән беркөн без дә өлкәннәр булачакбыз. Ә без өлкәнлегебезгә ни әзерлибез, менә бүген уйланырга тиеш түгелме? Ә хәзер үзебез әле мөмкинлегебез бар икән, үзебез тырыша алабыз икән, көчле, куәтле икәнбез, инде өлкәннәребезне дә хәтерлик, аларга рәхмәт укыйк, аларны ишетик, аларга терәк булыйк, кирәк булыйк. Шул сәбәпле, Раббыбыз Сүбхәнә Тәгаләбез Дөньяның дөнья матурлыгын, мәртәбәлеген насыйп итсә иде. Ә инде ахирәттә ахирәтнең сәгадәтен бирсә иде. Һәм һәркайсыбыз да, йа Раббым, кайткач, Раббыбыз хозурына баскач, инде аһ-зар кылмасак иде. Ә, Аллама шөкер, без тормышыбызны шулай яши алдык бит. Аллаһы Тәгалә кушканны үтәдек, тыелганнардан тыелдык, дип әйтә алсак иде. Һәм һәркайсыбызга да Раббыбыз Сүбхәнә Тәгаләбез көч, куәт, мөмкинлек бирсә иде. Ә инде үз тырышлыкларыбыз, Раббыбызны тануыбыз сәбәпле, күк йөзләребезне аяз итеп, көннәребезне бәрәкәтле кылса иде, йа Раббыбыз. Иннәһү һүәл гафур рахим, әл-җәвадел кәрим, әс-сәмигуд дуа. Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, фәкад газзә вә җәл, бәгъдә әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим, бисмиллаһир рахманир рахим, Инналлаһа вә мәлаикәтәһү юсаллуна галә нәби, йә әйюһәлләзинә амәнү саллю вә сәллимү тәслимән, Аллаһуммә салли Мөхәммәд вә галә али Мөхәммәд, кәмә сәлләйтә галә Ибраһим вә галә али Ибраһим, иннәкә хәмидүн мәҗид, Аллаһуммә барик галә Мөхәммәд, кәмә барәктә галә Ибраһим вә галә али Ибраһим, иннәкә хәмидүн мәҗид, Аллаһуммә ансур ман насарад-дин, Аллаһуммә ансур ман насарад-дин, Аллаһуммә ансур ман насарад-дин, вардаллаһу ан хуләфаихи рашидин, әлләзинә кадау бил-хакки вә бихи кану ягъдилун, Әби Бәкр вә Гомәр вә Госман вә Гали вә саир сахабати әҗмәгыйн, Гыйбадаллаһ, инналлаһа йәъмурукум бил-гадли вәл-ихсан, вә итаи зил-корба вә янһа ганил-фахшаи вәл-мункари вәл-бәгъйи, йәгыйзукум ләгалләкум тәзәккәрун, вә ләзикруллаһи әкбәр, валлаһу йәгъләму ма таснаун, вә акыймус-саләт. Камәт.